Xeyirli gün muhterem tamaşaçılarыбыз. Bugün en kerekli hem en әһәмиятле һөнәрияләре укытучылар көне. Bu olaydan biz sizinle bilen hoş isteşçilerden matur kompozitsiyalar yasaячакбыз. Аларны башкарырга безгә Алсу исемле күркәм кызыбыз ярдәм итәчәк. Хәерле көн, исәнмесез. Bugün bizge bu kompozitsiyalarını җыер өчен 7-8 төрле чәчәк кирәк булачак. Алар комбагачлар, одноголовый хризантеммалар, розалар, кустовой хризантеммалар, диантуслар, стрелица яфраклары һәм башка төрлеләр. Сез безгә аларның үзенчәлекләре турында да сөйләп китәсезме? Әйе, сөйләп китәм. Әйдәгез алайсам башлыйк. Менә шундый матур күркәм композиция. Без бүген бергәлектә башкардык. Айсылу, сиңа ошадымы? Бик тә ошады, бик тә җиңел ясарга Динара. Чынлап та бу композиция укытучыларга бик тә туры килә. Шундый матур төсләр бар монда. Әйе, аларга да бик хуш килер дип ышанып калабыз. Һәм инде Алсу тәкъдим итте менә шундый матур язуны да урнаштырып кую вариантын. Әлеге язу тагын да ниндидер төсмер өсти, шулай бит? Мактауларга лаек укытучы. Ул бит безгә белем бирүче. Белем чишмәсенең күзе бит ул, зиһеннәргә аңлар торучы. Укытучы күп мәдәни күзләр карашларын аңа төбәгән. Күзләр аша күңел түрләренә акыл сүзен җыеп төпләгән. Тәүге хәреф сүзне, җөмләләрне укытучы безгә өйрәтте. Тукай теле аша туган матур, саф татарча шигырь сөйләтте. Укытучым, аның дәресләре туган мәктәп мәңге хәтердә. Тәүге дәресемне күрер өчен кайтыр идем очып хәзердә. Бәйрәмегез белән хөрмәтле мөгаллимнәребез. Бәйрәм белән сезне.